Айрым бер зур бәйрәм иртәсе итеп, 2 бишлеле юбилейлы туган көнен каршы алучы мөхтәрәм якташыбыз Яхина Расимә Расимовнаны бүген бар якын кешеләре котлап, матур теләкләргә урап аласылары килә. Беренчеләрдән булып, йөрәк түрендә урнашкан иң җылы теләк хисләрен яраткан тормыш иптәше Рамил Рәшитович юллый. Минем күңелемне бүген әллә нинди шатлыклы, шул ук вакытта гүзәл хисләр чорнап алган. Чөнки бүген иң якын кешем, ышанычым, таянычым һәм терәгем Расимәмнең туган көне. Алланың рәхмәте белән мин аны үз юлымда очраттым. Бары тик аның белән чын мәхәббәтнең нәрсә булганын аңладым. Сөеклем, мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Гаиләбезне барлыкка китергән көннән бирле мин үземне ышанычлы көй артында яшәгән шикелле хис итәм. Мәхәббәт эчендә туган балабызның бар хәрәкәтен сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Йомшак күңелең, аңлаучан йөрәгең, ягымлы йөзең һәр вакыт мине сокландырып тора. Алтыным, күз нурым, мине бәхетле ир һәм яраткан әти, сөекле бабай да иткәнең өчен рәхмәт әйтәм. Ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен һаман үзгәрми яшисең. Әле яңа гына күрешкән чактагыдай матур, җитез һәм төз дә син. Иң сөеклем, иң якыным, иң гүзәл кешем минем. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Гомереңнең бигрәк матур атлап килдең елларын. Кулларымда булсын һәр чак синең җылы кулларың. Балабызга назлы әни, оныкларга әбекәй, минем өчен иң яраткан, иң дә син гүзәл гөлкәй. Мәхәббәтем юбилейга терәм җылы бәйләмгә, шатланышып җыелыштык күркәм булган бәйрәмгә. Бар якыннар янәшәңдә тагын ни кирәк булсын? Тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган тулсын. Хөрмәтле Расимә Расимовна, махсус сезгә дип Рамил абый бүләккә җыр да сайлап куйган. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Жәйге жылы яңыр болып яудым. Таныдың мы икән син мені? Тамшы яуып, тәрәзләргә тамып, уяттым бит таңда мин сине. Мин сағындым сине, бик сағындым. Шулай көттіңмі мені? Арылар болып яудым, ташу болып ақтым. Мен яраттым бары тек сені. Мен сағындым сені, бик сағындым. Сен де шулай көттіңмі мені? Көзге талгын җилләр булып исте, тибрәндереп кызыл миләшне. Учларыма җыеп, берәм куеп, таныдыңмы ул минем дәште? Мин сагындым сине, бик сагындым.
sağındım. Sen de şulay küttüngme meni. Qarlar bulup yağdım, taşı bulup aktım. Men yarattım bari tek seni. Men sağındım seni, bek sağındım. Sen de şulay küttüngme meni. Qarlar bulup yağdım, taşı bulup aktım. Men yarattım bari tek seni. Әни сүзе үз ішенә никадәр изгелек, сафлык, нур һәм гомумән галәмнең әйтеп бетергесез яхшы сыйфатларын сыйдырган. Әлеге татлы һәм кыйммәтле сүзне бернигә дә тиңләп, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Әни һәр баланың күңел түрендә, йөрәк түрендә мәңге яши, алга барырга, яшәргә көч исти. Әниләр без балалары өчен башка бер кемнең дә кулыннан килмәстәй эшләрне башкарып чыгарга әзер. Алар изге, алар бөек, алар безнең иң кадерле кешеләребез. Дип башлаган үз язмасын Ульяновск шәһәреннән кызыгыз Ләйсән, оныкларыгыз Булат һәм Лейла. Җәннәт аналарның аяк астында диләр. Әйе, бу дөрестән дә шулай. Һәр бер әни үзенең йөрәк җимеше, баласы өчен кайгырып яши. Үз чиратымда мин дә әниемне яратып, анарга кайгы-хәсрәтләр китермичә яшәргә тырышам. Әниемнең йөзеннән бер кайчанда елмаю чаткылары сүнмәсен иде. Барыр юлларыбызны яктыртып торучы, мәңге сүрелмәслек кояшыбыз бит ул безнең. Бүген газизыбыз күзләреннән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме, барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең ул безнең бәйрәм. Әни дигәч, мин башка тагын нинди әниләр була ала икән дип күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки син, әнкәй, бар аналар идеалы. Балаңны ярата беләсең, оныкларыңны балаңнан да көчлерәк сөя беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син ышып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка мин яши дә алмам төсле. Ә синең хәер-фатихаларың миңа хәтта тирән суларга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратам, сөеклем. Кадерле без, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эчкерсез булуың. Безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт, әни. Сине чын күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай Тәгалә саулык, сәламәтлектән айырмасын. Без сине бик яратабыз. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың. Ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син минем өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянамын, минем өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Расимә Расимовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Yıllar үтеп әткәй булгач, без аңлыйбыз әнкәй кадерен. Биргән безгә назын яшәү көчен,
yürütə bizini ənkəyim. Sələmətlik birsin Xuday hər günündə. Fatihana rəhmət ənkəyim. Ömrümni bizge bağışladın. Var yılını bizge biresin. Barısı için ənkəy senin alda. Kile bugün başım iyesin. Yürütə bizini ənkəyim. Sələmətlik birsin Xuday hər günündə. Fatihana rəhmət ənkəyim. Көңіл ашаныңа көшкен. Халқымыңа менің көңілді. Бізге берген яшәү кеші үшін. Ұлыласын Құдай ғөмірге. Дұғаларың сенің изге юлға илетә. Сақлап йөрөтә безне әнкәйем. Сәламәтлек бирсен Худай һәр көнеңдә. Фатихаңа рәхмәт әнкәйем. Дұғаларың синең изге юлға илетә. Сақлап йөрөтә безне әнкәйем. Сәламәтлек бирсен Худай һәр көнеңдә. Фатихаңа рәхмәт әнкәйем. Сәламәтлек бирсен Худай һәр көнеңдә. Фатихаңа рәхмәт әнкәйем. Фатихаңа рәхмәт әнкәйем. Инде үзем олыгайган көндә баламның затлы юбилеена җитешүен күрү олы бәхет ул, дип язган алга таба сезнең өчен котлау хатын газиз әниегез Файзуллина Венера Илашевна. Сөекле балам 55 ел элек гүзәл яз айында туып, бар җиһанымны җылыткандай булды. Кичкенәдән үк бик тырыш, сабыр, акыллы булып үсте. Күз нурым бик тиз кул астыма кирип, олы ярдәмчемә әверелде. Нинди генә эшкә алынмасын, барында җиренә җиткереп эшли алды. Мәктәп, аннары уку йортын тәмамлап, кулына дипломын алгач, гомер юлында үзенең булачак тормыш иптәше, кадерле киявем Рамил Рәшит улын очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ягымлы оныгым Ләйсәнемне тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде ул да аларга 2 онык бүләк итеп бәхетле кылды. Кадерле, яраткан балам, гомер барышында синең өчен бер генә дә йөземне кызартмадым. Киресенчә, һәр вакыт синең белән горурланып, сезнең өчен шатланып кына яшәдем. Бүген тормыш исемле укытучы үзе синең көндәлегеңә 2 бишлек куя. Бу билгеләргә син дә, гаиләң дә Аллага шөкер лаек. Алда да балагызның хөрмәтен, рәхмәтен күреп яшәргә язсын. Тапкан малыгызның, җыйган тормышыгызны үзегезгә парлы килеш, тулы исәнлектә, нык иман, аек акыл белән биләргә насыплар булсын. Мин синнән ның риза булып яшим.
татлы балам, юбилейда кутлап, сиңа юллыйм ихлас теләкләр. Күп булыр ул тантанан көнендә ихлас килеш биргән бүләкләр. Миннән теләк, тыныч кына яшәп гаиләң белән бәхет биләргә, парлы килеш бала оныкларның шатлыкларын алда күрергә. Матур уздың биргән гомер юлын, күзләребез генә тимәсен. Гаиләгезнең яннарына бер дә кайгы-хәсрәт җиле килмәсен. Сезнең кунакларга кайткан мәлне һәр вакытта көтәм сагынып. Каршы алам олуг кунаклардай бәхетемнән канат кагынып. Ана бәхете була баласында, синеке дә булсын ул балам. Шул теләктә юбилейда кутлап, бүләккә мин матур җыр салам. Хөрмәтле Расимә Расимовна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бал сүзіннен алынғанмы, шундый татлы сөзі балам. Қуанып жерде яшәргә, күш сихәттәннән алам. Бал капкандай булам балам, әнием дип эндәшсәк. Балам байлыгым булганда, алтын көмешләр нәрсә. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Байлыгымда, саулыгымда, бәхеткәймдә балам. Балама баллардан татлы язмышлар юрап калам. Алсу алмам бит ул минем, алтыным саф көмешем. Изге күкләренең бүләге, иң кадерле кешем. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Кушып бирмәсен Ходай. Алга таба атлыйбыз. Адам баласының бәйрәмнәре, туган томашалары янәшәсендә үтсә, икеләтә бәхетлерәк була ул. Бүген дә сезнең янәшәгездә үз кутлаулары белән бер туган кыз кардәшләрегез. Тюрифлар гаиләсе, Александр һәм Роза, уллары Дима һәм Оля, балалары Кирилл һәм Каролина, Бараевлар гаиләсе, Юлия һәм Юсеф, балалары Айгөл һәм Айдар.
Кузахметовлар гаиләсе, Наил һәм Руфия. Балалары Марат һәм Венера, оныклары Амир һәм Милана, Диана. Крашенинниковлар Зөлфирә һәм Денис, балалары София белән котларга ашыгалар. Гомер агышы шул кадәр тиз икәнен сеңлебез һәм сөекле апабызның юбилеена килгәндә тагы да ныграк аңладык. Барыбыз өчен дә син бик ягымлы һәм кадерле. Шөкер Алла, бу якты дөньяда синдә якын кардәшебез бар дип, көннәр узган саен тик шатланып кына гомер итәбез. Якыныбыз бик акыллы, ягымлы. Җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аның һәр вакыт безне сокландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Баласын да ул нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кеше итеп тәрбияләде. Кайчан гына килмә, ул сине ягымлы йөзе, җылы сүзе, сый тулы табыны белән каршы алып озатып яши. Тормыш иптәше белән Раббым парлы гомердә бала оныклар бәхетенә шатландырып яшәтсә иде үзен. 55 яшь. Ул гомерләрнең көзгә авышкан иң тансык, иң куанычлы мәре генә әле. Алда алтын көзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет чаткылары сүнмәсен. Киләчәктә дә бар канатың белән тигезлектә безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга төренеп яшәсәгез иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Хак Тәгалә сине сәламәтлектән аермасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур якыныбыз булып кал. Якыныбызның бүген бәйрәме. Бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур чакларын килде. Бер кадерлем, сине без яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә таудай теләк илтәбез. Туганнарны туган итә белдең, хөрмәт иттең, кеше, улысын, сәламәтлек белән тоеп яшә гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең, фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яша. Хөрмәтле Расимә Расимовна, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең, яңгырасың жырымынан. Барча изге теләкләргә кушылабыз туганнар. Гөрләп торсын туган көнең, күркәмле кичәләрең. Зур шатлыкта һәм бәхеттә үтсен киләчәкләрең. Туганлык хисен югалтмый, онытмый һәр сорашын. Гөрләп торсын туган көнең, күркәмле кичәләрең. Зур шатлыкта һәм бәхеттә үтсен киләчәкләрең. Gülüp tırsın tuğan kının, Kurkemli kişilerin.
Зур шатлыктан һәм бәхеттән үтсен киләчәкләрен. Тырышлыгың, уңганлыгың күренә һәр эшеңдән. Дус ишләрен хөрмәт итеп җыелганнар бүгендән. Җыелганнар бүгендән. Туганнарын хөрмәт итеп җыелганнар бүгендән. Туганнарын хөрмәт итеп җыелганнар бүгендән. Кеше гомерендә туган кардәшләрдән башка тагын да якынрак булып беткән сөекле күршеләр дә барлыкка килә. Сез дә бу яктан уңгансыз, Расима апа. Чөнки юбилеегыз хөрмәтенә үз теләкләрен тату күршеләрегез Бакиевлар гаиләсе Фирүзә һәм Марат, Эльмира Ибрагимова, Гүзәл Абдрашитова да юллаганнар. Кадерле күршебезне начар кәеф, моңсу караш белән күз алдына китерү кыен. Ул бик уңай кеше һәм һәр вакыт аралашкан кешеләре янәшәсендә яхшы кәеф тудыра белүче. Бу бик якты кеше, ачык җанлы. Аның белән аралашу җиңел һәм рәхәт. Кешеләр аңа тартыла диләр андыйлар хакында. Ул тирә-юньдәге барлык кешеләргә хөрмәт белән карый. Килеп керсә, сәлам, хәлләр ничек дип сораша. Бу дежур гыйбарә түгел, һәр таныш кеше турында кызыксыну һәм кайгырту күрсәтү. Эш белән дә ярдәм итә, киңәшне дә кызганмый, һәр вакыт игътибар белән тыңлый, канатларын сынса дәртләндерә, юатырга сүз таба. Кадерле, шибәр, тылсымлы күршебез. Бүген сезнең искиткеч көнегез, туган көнегез. Бүгенге көндә кояш яктырак балкып тора кебек, кышлар моңлырак җырлыйлар, әйләнә-тирәдә барысы да үзгәрде. Кадерлебез, сиңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер, җан тынычлыгы телибез. Уңыш сиңа һәр вакыт һәм һәр вакытта да ярдәм итсен. Сез олы бәхет татырга гына лаек. Шулай булгач, галәм сине һәр вакыт юмарт итеп бүләк итсен, син үз чиратыңда аңа үз яшәешең белән матурлык бүләк итәсең. Без аны шул кадәр көчле яратабыз, аңа озын гомер генә телибез. Безне шулай шатландырып, алда да Раббым матур гомер кичерсен. Якыннарың янәшәңдә булсын, бала-оныклар кайгысы күрергә язмасын сиңа. Тормыш, язмыш, алар төрле-төрле, ошамаган берсе-берсенә. Кемнәргәдер өйөп бирә, кемнәрдәндер нидер күпсенә. Берәүләрне туганда ук зурлый, икенчесен сыный озаклап, кемгә ача бәхет капкаларын, кемгәдер бикли озаклап. Үзе килгән бәхет, бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Үткән инде. Хәзергегә сөенеп яшәсәң гомерне. Котлы булсын синең юбилеең. Син булганда безгә бик рәхәт. Бу дөньяга туганыңа, булганыңа барсы өчен күрше зур рәхмәт. Ходай сиңа сәламәтлек бирә күрсен гомергә. Әле оныкчаларны да язсын иде күрергә. Шушы шигырь бәйләмебез булсын бездән зур бүләк. Озак яшәя кыныбыз. Син безгә бик кирәк. Хөрмәтле Расима Расимовна, туган көнегез уңаеннан якыннарыгыз матур җырда сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз.